Түвәл 92 еллык башкорт телендә бөек шагыйрь Рами Гарипов туган. Был вакыйганы билдәләр өчен гимназиябызда тантаналы линейкага яна йылдык. Матур юлга әйләнгән бу сара Рами Гарипов исемендәге 1-нче республика гимназия интернатында ел һайын үткәрелеп тора. Ошо көндә укучылар да, укытучылар да көтеп ала. Тантаналы линейкага матур киенеп, шагыйрьнең әсәрләрен искә төшереп, әзерләнеп киләләр. Безнең кескәй достарыбыз Рами Гариповтың шигырьләрен ятлап, уны искә алдык, сәскә һалдык. Ә һин үзең катнаштыңмы? Әйе, әлбәттә мин катнаштым. Ошо матур сараның алып баручысы булдым. Укытучым миңа Рами Гариповка арналган хәтер кисәһендә алып баручы булаңмы дип сорагач, мин куанып, риза булдым. Тантаналы сараны мәктәп директоры үз чыгышы менән асып ибәрде. Уңынан укучылар Рами Гариповтың яраткан шигырьләрен яттан һөйләләр. Был дөньяла булыр барыгыла, минең менән бары мин булмам. Бына нинди үкенечләр бар бит. Калай үлмәк кирәк. Туйда алмам ләкин. Туйда алмам. Шагыйрьнең хөрмәтенә куелган һәйкәлгә барып сәскә һалдылар. Бұл саралар менің уйлауымса бик мөһим, чөнки хәтер кисәһендә без шәхестең биографияның, оның язган шигырьләрен һәм оның тормышын өйрәнәбез. Без Башкортстанда яшәгән балаларбыз һәм без әлбәттә шәхестең тормышын һәм оның язганын белергә тиешбез. Шагыйрьнең истәлегенә арналган линейкага абруйлы кунактар да чакырылды. Касандыр ошо мәктәптә белем алган хәзер билдәле шагыйрьләр Рами Гарипов турында бик күп юлы һүзләр әйттеләр. 10 класты бөткәндә минең тәүге хикәямде пилотка дип аталайын ул, шуны Башкортстан кызы журналында бастырып чыгарды. Ул вакытта Рами агай Башкортстан кызы журналында эшләйне. Шуннан инде Башкорт дәүләт университетына укырга килгәс, балалар өчен шигырьләремне легендалар, 2 легендамды ошо Башкортстан кызы журналында бастырып чыгарды. Шул тиклем Рами агай яшьләргә игътибарлы булуы бөтә һәрбер безнең үсеп килгән яшьләрне шул тиклем үстерергә тырышты. Халык турында, милләт турында кайгыртучы кеше булды бит. Рами Гарипов әдәбиятыбызны югары кимәлгә күтәрде. Ул әдәбият күгендә кабатланмас якты йондыз. Рами Гариповтың иҗадынан илһам алып, якты киләчәккә өметләнеп, матурлыкка хокланып, уны тоеп яшәй. Рами Гариповтың иҗады менән һәрберебез таныш. Республикада шагыйрьнең исемен мәңгелештерү өчен күп саралар үткәрелеп тора. Минеңсә, бу бик куанычлы күренеш. Азамат Илмөхәмәтов, Наил Гайнуллин, Тау-Тау хәбәре өчен.